Фәкад фәзә фәүзән азыйма. Барлык галәмнәрне юктан бар итеп, үзенең киң рәхмәте белән, юмартлыгы белән адәм балаларын туктаусыз, иксез-чиксез ризыклар белән ризыкландырып, сыйлап, хөрмәтләп яшәтүче Аллаһ Субханаһу ва Тәгаләгә Чын күңелләребездән әйткән хәмд-сәнәләребез, мактауларыбыз һәрвакытта булып торса иде. Сөекле пәйгамбәребез Мухаммад саллаллаһу алейхи ва сәлләмгә күңел түрләреннән чыккан салаватларыбыз һәм сәламнәребез ирешеп торсалар иде. Аллаһ Раббыбыз «Ва заккир фа инна зикра тәнфагул муъминин» ди. Искә төшер. Оныта торган адәм балаларына һәрвакытта искә төшереп тор, ди. Адәм баласы онытучан. Шуңа күрә адәм балаларына Аллаһ Тәгалә мөселманнарга искә төшерергә куша. Ләкин фә иннә зикра тәнфагул муъминин. Искә төшерү, искә төшерү, напоминание, искә төшерү. Ул ди мөэминнәргә файда итә ди. Мөселманнарга файдалы ди. Башкаларга ул файдалы түгел. Ва ма язидухум илля нуфура. Аларның нәфрәтләрен генә арттыра ди. Әгәр дә кешенең калебендә пәрдә булса, синең сөйләгән сүзләрең кешегә файда итми, нәфрәтләрен генә арттыра ди. Ва ма язидухум илля хасара. Ә кайберәүләрнең хәсрәтләрен арттыра ди. Сөйләү, Аллаһының сүзен сөйләү, иң хәерле сүз, җәмәгать. Искә төшерәбез икән, кемне, кемнедер мәчеткә чакырабыз. Бүген җомга бит дип әйтеп. Кемнедер берәр нинди яман, начар булган харам эштән туктатырга тырышабыз. Бу Аллаһ юлына чакыру. Аллаһ Тәгалә әйтә: "Ва ман ахсану каулан Миммән дәга иләллаһ. Шушы кешенең сүзеннән дә яхшырак сүз бармы ди. Менә әгәр дә белергә теләсәк, дөньядагы иң яхшы сүзне, ул хәзрәт чакыра торган сүз генә түгел, теләсә нинди мөселманның Аллаһ юлына өндәп әйтелгән сүзе иң хәерле сүз. Иң яхшы сүз. Миммән дага илаллаһ. Аллаһка чакырган кеше. Мәсәлән, азан әйтә торган кеше ул чакыра намазга. Иң яхшы сүз белән, иң яхшы булган урынга, иң яхшы булган гамәлгә чакыра мәзин, муәззин, азан әйтүче. Бу кешенең сүзе иң яхшы. Ул гарәпчә формага салынган сөннәт, пәйгамбәребезнең сөннәте, вәҗиб азан әйтер, азан әйтү берәр җирлектә. Ләкин җәмәгать теләсә нинди кешенең намазга өндәве, уразага өндәве, мәчеткә чакыруы, корбан чалырга өндәве, изгелеккә чакыруы, Аллаһ кушкан эшләрне эшләргә чакыруы, ул җәмәгать Аллаһ юлына чакыру һәм ул иң яхшы сүз. Шушы кешенең сүзеннән дә яхшырак сүз юк, ди Аллаһ Тәгалә әйтә. Бу, бу аят сорау белән килә. Ул сорауга җавап билгеле булганга күрә Аллаһ Тәгалә әйтә. Ва ман ахсану каулан. Кемнең сүзе иң яхшысы ди? Аллаһының юлына чакырган кешенекеннән дә яхшы сүзенә караганда да яхшырак сүз бармы ди Аллаһ Тәгалә. Юк ди. Аннары ул нинди кеше? Вәгамилә салихан. Һәм ул кеше чакыра да һәм изге гамәлне кыла ди. Чакырып кына түгел, изге гамәлне кыла. Һәм башын горур тотып, мин мөселман дип әйтә ди. Ва иннәни минәл муслимин, мин мөселман дип әйтә ди. Менә җәмәгать нәрсә белән горурланырга кирәк? Мөселман булуыбыз белән. Һәм менә Без, җәмәгать, иманыбызны тикшереп карарга тиешлебез. Иманны тикшереп карар өчен чагыштырып карарга кирәк. Чагыштырыр өчен Иң хәерле затларны алырга кирәк, иң хәерле кешеләрне. Барыгыз да беләсез, дөньядагы иң хәерле кешеләр пәйгамбәребездән кала ул сахабәләр. Шуңа күрә хөтбә саен әйтәбез: "Ва галя алихи ва асхабихи әҗмәгыйн" дип. Салаватларыбыз, сәламнәребез пәйгамбәребезгә, аның гаиләсенә һәм сахабәләргә ирешсен дип әйтәбез. Иң хәерле кешеләр. Менә җәмәгать Хәсән әл-Басри сәхабәләрне күргән кеше. Мин ди Бәдер сугышында катнашкан 70-кә якын сәхабәне күрдем ди. Бәдер сугышында катнашканнар. Ислам тарихында беренче сугыш, Бәдер сугышы. Җәмәгать 300 мөселман, 300 дән артык. 1000 кешене җиңә. 1000 дошманны. Яхшы коралланган. Аллаһ Тәгалә тәкъва булганга күрә, Аллаһыдан гына куркучы булганга күрә фәрештәләрне җибәрә ярдәмгә. Шушы Бәдер сугышында катнашкан мөселманнарны Аллаһ Тәгалә гафу иттем ди. Пәйгамбәребез хәтта әйтә: "Игъмәлу ма ши'тум, кад гуфира лакум." Нәрсә теләсәгез, шуны эшләгез. Аллаһ сезне гафу итте ди. Бәдер сугышында катнашкан җәмәгать, ул иң зур, иң ислам тарихында беренче һәм шушындый гыйбрәт ала торган сугыш булып тора. Шушы сәхабәләрне күрдем ди, шушында катнашкан. Хәсән әл-Басри әйтә, бу сәхабә түгел, сәхабәләрне күргән кеше табигыйн. Әгәр дә сез аларны күрсәгез, Ди. Сез аларны акылдан язганнар дип әйтер идегез, ди. Шуның кадәр алар дин өчен яшиләр, дин өчен. Дөнья өчен түгел. Дин дип уяналар, дин дип йокларга яталар. Дин, ахирәт һәм дин. Сез аларны, ди, күрсәгез, акылдан язганнар дип әйтер идегез, ди. Менә хәзергесе вакытта да әйтәләр, бу артыкка китте инде. Аның хәтле түгел инде, динне бит инде алай тотмыйлар инде, артыкка китте бу. Әнә сакаллар да җибәргән, намазга йөри бер туктаусыз. Артыкка китми, артыкка киттең. Хатын-кыз булса, яулыгын бәйләгән, аның хәтле түгел инде, ярар, яулыгын бәйләсә бәйләсен дә инде, моның хәтле озын итәкләр кимиләр инде, дип әйтеп, өйрәтәләр менә шушылай акыллы башлар. Артыкка китте бу ягын, ягъни мәсәлән. Хәзергесе вакытта да әйтәләр, әле җәмәгать җиңелчә генә дин тотучы кешеләргә әйтәләр әле алар. Әле Хасан әл-Басри сәхабәләрдән соң яшәгән. Ул әйтә, үзенең чордашларына әйтә, сез аларны күрсәгез, акылдан язган дип әйтерләр иде ди. Әгәр алар сезне күрсәләр ди, сезнең иң яхшы гамәл кыла торганнарны күрсәләр, боларның ахирәттә Аллаһ каршында бер өлешләре дә юк дип әйтерләр иде. Ла халака лахум. Бернинди өлешләре дә юк. Бер нәрсә дә тәтеми боларга дип әйтерләр иде ди. Сезне күрсәләр ди җәмәгать. Менә хөтбәдә баштан укыйбыз: Я юһаллазина аману иттакуллаһа хакка тукатихи. Эй мөмин мөселманнар, чын курку белән Тәкъва булыгыз Аллаһка. Вә лә тәмутунна илля вә әнтум муслимун. Мөселман булмаган хәлегездә ди, үлә күрмәгез ди Аллаһ Тәгалә әйтә. Мөселман булмаган хәлегездә үлә күрмәгез ди. Кем ул мөселман? Менә җәмәгать, минем сезгә Габдулла ибн Мәсгуд дигән хөрмәтле булган сәхабәнең васыятен җиткерәсем килә. Сахих Муслим. Габдулла ибн Мәсгуд үзе әйтә. Сахих Муслим хадисләренең җыентыгында бу хадис сахих. Нәрсә дип башлый? Габдулла ибн Мәсгуд. Чандыр гына гәүдәле, үзегез беләсез, җәмәгать, аны ишеткәнегез дә бар. Агач башына менгәннән соң, аның нәзек аякларын күреп, сәхабәләр көлә башлыйлар. Бигрәк ябык ди, дип әйтеп. Аллаһ белән ант итеп әйтәмен, ди пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм. Аның шушы ике нәзек аягы ди, Ухуд тавыннан да авыррак ди. Нинди хезмәт куйган ул ислам өчен? Һәм менә шушы пәйгамбәребезнең сәхабәсе, аның шәкерте әйтә болай дип. Мән сарраху ән ялкаллаһа гадан муслима. Әгәр дә берәү ди, сезнең арагыздан берәү иртәгесе көнне ди, ягъни ул иртәгесе көн дигән сүз ахирәт көне турында әйтә. Ягъни иртәгесе көн безнең кулыбызда түгел бит инде. Киттең бардың бүген исән, иртәгә юк. Иртәгесе көнгә Аллаһ Тәгалә белән очрашкан вакытта мөселман булган хәлдә очрашырга теләсә Аллаһ белән фәльюхафиз аля һәүләи салават хайсу юнада биһинна. Шушы биш вакыт намазларны ди, кайда чакыралар? Шушы мәчеттә. Шушы чакырылган җиргә барып укысыннар ди. Ягъни кайда чакыралар, азан әйтеп, шушында барып укысыннар ди. Фә инналлаһа шәрага ли нәбийикум сунанал һудә. Һудә дигән сүзне куллана. Без гел укыйбыз иһдина, иһдина, иһдина. Намазда Фатиха сүрәсендә иһдина сиратал мустаким. Безне туры юлга күндер дип. Аллаһ Тәгалә ди, пәйгамбәр аркылы ди сезгә ди тугры юлны күрсәтте ди. Вә иннәһүннә мин сунанил мин сунанил һудә. Шушы намазларны мәсҗидкә барып уку ул хидәятле булган, тугры юлда булган кешеләрнең гамәле ди. Бу пәйгамбәребезнең сөннәте ди. Җәмәгать һәрбер сүзенә игътибар итәргә кирәк. Дәвам итеп әйтә. Вәләү әннәкум саллайтум фи буютикум әгәр дә сез ди шушы җәмәгатьтән аерылып Намазны өендә укый торган кеше шикелле ди. Карагыз, җәмәгать, игътибар итегез. Кайбер кешене чакырган вакытта ул әйтә, мин өйдә укыйм, бәйләнмә. Дип әйтә. Шушы, җәмәгать, кабатлап әйтәм, мөһим. Шушы җәмәгатьтән аерылып, намазны өендә укый торган кеше шикелле, сез намазларны өйдә укысагыз, ди, ләтәрактум суннәтә нәбийикум, пәйгамбәрегезнең, ди, сөннәтен калдырган буласыз, ди. Аннары әйтә, Вәләү тәрәктүм сөннәтә нәбиййикүм, әгәр сез инде пәйгамбәрнең сөннәтен калдырсагыз, ди, ләдаләлтүм, сез адашкан, ди. Фатиха сүрәсенең ахырында әйтәбез, дога кылабыз, Вәләддаллин, әй Раббым, безне адашкан кешеләрдән кылма дип. Күрәсезме, шушы хөрмәтле булган пәйгамбәребезнең шәкерте, сәхабәсе нәрсә дип әйтә, васыять иттереп, әгәр сез ди, калдырсагыз пәйгамбәрегезнең сөннәтен ди, шушы җәмәгатьтән аерылган кеше шикелле намазларны өйдә укый башласагыз, сәбәпсез. Сәбәпсез. Сәбәп нәрсә ул? Чирләп ята бик каты. Көтүдә, производствода, шахтада, кырда комбайнда. Ләкин иендә икән, ул килергә тиеш. Җәмәгать Әбу Хурайраның сүзен. Әбу Хурайра нәрсә дип әйтте, радияллаһу анһу? Әгәр дә бер кеше ди, Бер кеше азанны ишетеп ди, намазга килмәсә ди, азанны ишетә. Сәбәпләре юк килмәскә. Һәм ул килми мәчеткә. Бу кеше өчен ди нәрсә хәерлерәк ди? Нәрсә хәерлерәк? Килмәүгә караганда. Аның ди колагына ди эрегән кургаш свинец эретеп колагына салу хәерлерәк ди. Әбу Хурайрадан калмый, э, Әбу Хурайра пәйгамбәребездән артыннан калмыйча дәрес алып йөргән кеше. Килмичә калса ди, аның колагына эрегән кургашны эретеп салу хәерлерәк ди, намазга ишетеп килмәүгә караганда ди. Җәмәгать алар үзләреннән уйлап чыгарып сөйләгән сахабәләр түгел. Күрәсезме, җәмәгать, безнең иманыбызның дәрәҗәсен. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм ахыргы гомерендә бик каты авырып ята бит инде, чирли. Тора да тәһарәт алырга су сорый намаз вакыты җиткәч. Тәһарәт алла да хушын югалтып егыла. Бу озын хадис, җәмәгать. Өч тапкыр, дүрт тапкыр тәһарәт ала да егыла, аңын югалтып, намазга чыгарга тели. Ие шунда гына, янәшәдә генә чыгарга тели. Намазга егыла. Булмагач, әйтә, Әбу Бәкергә әйтегез, укытсын, ди, намазны, ди. Бер заманны хәле яхшырып киткәч, Хәле яхшырып китә. Җәмәгать хәле яхшырып киткәч, ике кешенең җилкәсенә тотынып намазга чыга. Беләсезме, ничек хәле яхшырган була? Гайшә радияллаһу ганһа әйтә, ничек хәле яхшырганны. Аны ике яктан тотып баралар ди, аягын ди көчкә сөйрәп бара ди. Аякларын пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи вә сәлләм ике кеше янына тоткан, ике ягыннан тоткан, аякларын көчкә атлап, көчкә сөйрәп бара шул килеш намазга. Ул җәмәгать шул шулай кереп, ул утырып укыта намазны. Утырып укыта һәм Әбу Бәкр янына баса, һәм бөтенесе инде аның шикелле укыйлар. Пәйгамбәребез белән саллаллаһу алейхи ва сәлләм. Менә бу хәле яхшырган кеше. Сөйрәлеп керә, утырып укыта. Чөнки бу гозерле сәбәп. Җәмәгать шушы вакыйгалардан, шушы хадисләрдән без нинди гыйбрәт алабыз? Габдулла ибн Мәсгуд әйткәннән радияллаһу анһу Әбу Һурайра радияллаһу анһу әйткән хадисләрдән һәм җәмәгать мәсҗид ул исламның символы җәмәгать. Мөмкинчелегең чыкты. Бар шундый кардәшләр җәмәгать. Менә Көтүен апкайта, өстен алмаштыра да тиз генә мәчеткә килә. Аларны күреп торабыз, җәмәгать. Берәрсе булса, аның урынында әйтер иде, минем вакытым юк бит дип. Менә җай чыкканны көтеп кенә торалар. Ул кардәшләрне күреп җан сөенә, күңел сөенә. Килә. Тиз генә кайта да. Өстем тузанлы иде, тиз генә мунча кереп чыктым да ди, юынып чыктым да килдем ди. Һәм сөенә килә алганга әлхәмдүлилләһ дип әйтеп җәмәгать. Менә бу Габдулла ибн Мәсгудның җәмәгать Мөхәммәд өммәтенә саллаллаһу алейһи вә сәлләм биргән киңәшләре. Һәм шуннан соң инде без кем нәрсә әйтә ала шуннан соң үзенең өйдә утырып мәчеттә азан әйтелә, ә аның кулында пульты, йомшак диванда, каршында телевизор, шкаф хәтле һәм шуны карап утыра җәмәгать. Бу кешенең иманы нинди дәрәҗәдә? Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә тәүфик бирсә иде. Иманнарыбызны куәтләсә иде. Тәкъвалыкларыбызны арттырса иде. Һәм кыямәт көнендә Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә белән очрашкан вакытларыбызда мөселман булган хәлебездә очрашып, Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләмнең шәфәгате белән җәннәтләрдә күрешүләр, Фирдәүс җәннәтләрендә күрешүләрне Аллаһ Сүбхәнәһү вә Тәгалә җөмләбезгә, барыбызга да насыйп кылса иде. Әкулу каули һәза вә әстәгъфируллаһа вә ләкум вә лисаирил муъминин вәстәгъфируху иннәһу һуәл гафурур.